Исәмесез Яңгасыр каналының яңалыклар хезмәте БРИКС вакыйгалары белән таныштыруында дәвам итә. Без турыдан-тур эфирдә эшлибез. Бүген саммитның ахыргы көне. Эфирдә елның төп сәяси вакыйгасына багышланган махсус чыгарылыш. Бүген Казанда 3 көн дәвам иткән БРИКС саммиты тәмамланды. Аңа нәтиҗәне Россия президенты Владимир Путин йомгаклау конференциясында ясады. Ул бу зур чараны оештырган һәм уртак эшчәнлек өчен уңайлы шартлар булдырган Татарстан җитәкчелегенә рәхмәт әйтте. Yollardагы вакытлыча кыенлыклар өчен Казан халкыннан гафу үтенде. Быел БРИКСта Россия рәислек итә. Саммитны Владимир Путин уңышлы узды дип бәяләде һәм аны дөнья календарында күренекле сәяси вакыйга дип атады. Казанда кабул ителгән декларацияны Россия җитәкчесе тулы һәм концептуаль документ дип саный. Владимир Путин әйтүенчә, БРИКСның эшлекле программасы бик тыгыз иде, әмма аларның барысы да ачык һәм җылы мохиттә узды. Бүгенге очрашуда хәбәрчебез Рүзәл Шәрипов катнашты. Ул безгә матбугат очрашуы башланганчы һәм аның барышындагы вазгыятьне бәян итәр. Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәге әлеге көннәрдә бу бина елның иң төп сәяси мәйданына әверелгәндер мөгаен. 3 көн дәвамында барган саммитка нәтиҗәне бүген монда Владимир Путин шәхсән ясый. Матбугат конференциясе залына узабыз, монда 2000 журналистның бары тик 2 йөзе өчен генә юл ачык. Зал махсус әлеге очрашу өчен җиһазландырылган һәм монда безне бары тик 1 сәгать кала гына кертә башладылар. Матбугат очрашуын бу бүлмәдән 2000-нән артык журналист яктыртачак. Алар өчен менә шушы экраннардан турыдан-туры трансляция алып барылачак. Владимир Путин залга журналистлар өчен көтмәгәндә генә керде. Сүзен Казанда узган саммитка нәтиҗә ясаудан башлады. Беренче чиратта ул аның югары дәрәҗәдә узуын билгеләп үтте. Ике яклы очрашулар, БРИКС илләре катнашында узган утырышлар. Россия быел әлеге берлектә рәислек итә. Ел дәвамында 200 чара уздырылган. Саммит шуның иң мөһиме иде, ди Путин. Уважаемые дамы и господа, только что успешно завершился 16-й саммит БРИКС. Он стал кульминацией российского председательства объединения и одним из заметных событий в мировом политическом календаре. Не раз говорил, что Россия подходит к выполнению обязанностей председателя БРИКС ответственно. Проведено более 200 мероприятий в 13 российских городах. Аннары Владимир Путин хезмәттәшләренә рәхмәтен җиткерде. Шул исәптән саммитны оештырган Татарстан җитәкчелегенә. Ул безнең кунакчылыгыбызны билгеләп үтте. Бу көннәрдә Казан халкына кичерергә туры килгән авырлыклар өчен гафу үтенде. Барысы да нәтиҗәлелеген күрсәтте, ди президент. Пользуясь случаем, хотел бы искренне поблагодарить руководство Татарстана, мэрию Казани за гостеприимство и стремление создать комфортные условия для нашей совместной работы. Хочу извиниться перед жителями Казани за то, что им пришлось столкнуться с некоторыми неудобствами, передвижение кортежей, закрытие там, я понимаю, некоторых магистралей. Но хочу заверить вас в том, что эти испытания были не напрасными. Хочу поблагодарить за создание таких благоприятных условий для нашей работы. БРИКС илләре саммитына дөньяның 35 иленнән делегатлар килде. Казан аны беренче тапкыр киңәйтелгән составта кабул итә. Ул тагын бер кат илебезнең ачык булуын күрсәтте, ди Владимир Путин. В Казани мы подтвердили, что БРИКС это не замкнутый по себе формат. Он открыт для всех, кто разделяет ценности БРИКС, и его члены готовы работать над поиском совместных решений без диктата извне или попыток навязать кому бы то ни было только какие-то узкие подходы. Очрашу азагында Владимир Путин 2025 елда БРИКСта Бразилия рәислек итәчәген әйтте. Матбугат очрашуы төп-төгәл 1 сәгать дәвам итте. Владимир Путин 13 кешенең соравына җавап бирергә өлгерде. Рүзәл Шәрипов, Инзилә Хөсәенова, Рәнзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Россия президенты Владимир Путинның әлеге чыгышын безнең канал тулысынча күрсәтәчәк. Трансляция кичке 10 тулып 10 минутта башлана. Бүген саммитның эшлекле программасы бай иде. Владимир Путин рәислегендә БРИКСның аутрич форматындагы киңәйтелгән утырышы узды. Бер өстәл янына 40 ил җитәкчелеге җыелды. Алар БРИКС берләшмәсенә кушылырга теләүче һәм аның белән хезмәттәшлек итүчеләр. Бу бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре президентлары, Азия, Африка, Якын Көнчыгыш һәм Латин Америкасыннан килгән делегациялар, шулай халыкара оешмалар җитәкчеләре. Шул исәптән Берләшкән Милләтләр оешмасы генераль сәркатибе Антонио Гутерреш. Утырышта Россия делегациясе составында республика рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Дәүләт башлыклары ниләр хакында сөйләшә, саммитның Казанда уздырылуы турында нинди фикер җиткерә? Киләсе репортажда.
Иртәнге унга БРИКС плюс аутриш форматындагы беренче утырышка килүчеләрне Владимир Путин көтеп тора иде. Бүген дә очрашуларның бер мөһим өлеше күмәк фотога төшү. Бүген кадрдалар күп, 40 илдән килгән делегация башлыклары катнаша. Владимир Путинның уң ягында Кытай рәисе Си Цзиньпин, сулда бүген Көньяк Африка Республикасы президенты. Кичә Һиндстан җитәкчесе Нарендра Моди иде, ул Россиягә сәфәрен тәмамлады. Кеше күп булуга карамастан фотога төшү озакка сузылмады. Ул да киңәйтелгән утырыш көтә иде. Ул берләшмә әгъзаларына дустана мөнәсәбәттә булган хезмәттәш илләр белән ачык әңгәмә кыру мөмкинлеге. Мы рассмотрим наиболее волнующие мировое сообщество вопросы. Это и устойчивое развитие, искоренение бедности, адаптация к изменению климата, обмен технологиями и знаниями и борьба с терроризмом, трансграничной преступностью. Естественно, особое внимание уделим вопросам мирового мирного урегулирования конфликтов. Дөньядагы вазгыятькә бәя биреп Владимир Путин мондагы дәүләт вәкилләренең глобаль иминлек яклы булуын әйтә. Көн тәртибендә дөнья күләм темалар, икътисад, сәясәт, дөнья халкын азык-төлек белән тәэмин итү, төбәкләрдәге низаглар. Шулай туры килде. Бүген Берләшкән Милләтләр оешмасы оешкан көн 1945 елның 24 октябрендә БМОның уставы гамәлгә кергән була. Дорогие лидеры, представители стран, уважаемые коллеги, сотрудники протокола, я очень благодарен за возможность участвовать в 16-м саммите БРИКС. Все страны представляют почти 50% населения Земли. Я отмечаю вашу приверженность, поддержку многосторонности, решению международных проблем, и это отражено в собрании сегодняшнего года. Ни одна другая группа, ни одна страна не может работать сама по себе. Нужно сообщество стран, которые будут действовать как одна большая семья для того, чтобы справиться с большими мировыми вызовами. Катнашучылар дөнья күләм мәсьәләләр буенча күзаллавын тәкъдимнәрен җиткерде. Бүген Владимир Путин Берләшкән Милләтләр оешмасына реформа кирәк дигән фикерне яңгыратты. Важным для дальнейшего эффективного функционирования ООН считаем адаптацию ее структуры к реалиям 21 века, расширение представленности в Совете Безопасности и других ключевых органах стран Азии, Африки и Латинской Америки, в том числе тех, чьи лидеры находятся в этом зале. Давно назрело и реформирование ООНовских институтов развития и глобальных финансовых структур. Вес развивающихся стран в мировой экономике кардинально изменился за последние десятилетия. БРИКС илләре икътисады тутырыклылык күрсәтә. 2030 елга БРИКСның дөнья күләм сәүдәдәге өлешен 16дан 25%ка җиткергән диләр. Берләшмәгә кергән илләрнең эчке тулаем продуктының еллык үсеше 4-5% булачак дип фаразлыйлар. Тигез хокуклы һәм ике як өчен файдалы хезмәттәшлеккә йөз туткан илләр өчен БРИКСның йогынтысы арта. Рад приветствовать всех коллег и встретиться с давними и новыми друзьями здесь, в Казани. Коллективный подъем стран глобального юга – это яркая примета динамично меняющегося мира. Ваше высокопревосходительство, хотел бы еще раз обратиться со словами благодарности к вам лично, к России, за великолепную организацию работы, за гостеприимство, и мы надеемся, что результаты нашей сегодняшней работы послужат укреплению сотрудничества между нами. Благодарю вас за внимание. Уважаемый Владимир Владимирович, я поздравляю вас с успешным председательством. Все вовремя и весьма эффективно. За небольшой по историческим меркам период объединение стало центром притяжения. Именно с ним все больше и больше стран связывают свое представление о справедливом мироустройстве. Саммитның оештыру дәрәҗәсендә БДБ илләре җитәкчеләре Казанның ролен аерым билгеләп үтте. Хотел бы поздравить Российскую Федерацию с успешным председательством БРИКС, пожелать успехов и плодотворной работы, а также поблагодарить за теплый прием и радушие в гостеприимной Казани. Хочу присоединиться к словам признательности в адрес президента Российской Федерации, уважаемого Владимира Владимировича Путина, за традиционный радушный прием и прекрасную организацию нашего мероприятия в древнем Казани, городе тысячелетней истории, где гармонично сочетается культура Востока и Запада.
Выступления моих уважаемых коллег подтверждают важность встреч в формате БРИКС+. Уважаемые главы государств, уважаемый генеральный секретарь ООН, прежде всего выражаю искреннюю благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за приглашение и превосходную организацию саммита БРИКС в городе Казани, уникальном историческом центре Евразийского континента. Бу кеңейтелгән составтагы беренче утырыш булды. Россия һәм БРИКСның барлык илләре ачык һәм глобаль көньяк илләре белән уртак эшкә әзер булуын белдерде. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Саммит ішінде катнашкан 40 мәмләкәт арасында БРИКСка кушылырга теләп, алдан ук 35 ил гариза биргән иде. Бүген Казандагы җыен вакытында 13 дәүләтне партнер статусында расладылар. Әлеге исемлектә Алжир, Беларусь, Боливия бар, шулай ук Куба, Индонезия, Казахстан, Малайзия, Нигерия, Таиланд, Төркия, Уганда, Үзбәкстан белән Вьетнамны альянс партнеры иттеләр. Олар татарның кунакчылыгын Россия халкының киң күңелле булуын әйтә. БРИКС саммитындагы сөйләшүләрнең җитди, анда әйтелгән фикерләрнең төпле икәнен белеп таралыша. Бүген Казаннан чит ил җитәкчеләре китә башлады. Алар Рөстәм Миңнехановка рәхмәтен җиткерә, үзләренә кунакка чакыра. Каршы алгандагы кебек үк республика җитәкчесе кунаклар белән шәхсән саубуллаша. Кайберләренең Татарстанга беренче тапкыр килүе иде. Хәзер очрашып торырга кирәк дип таралдылар. Кояшлы, яңгырлы һәм карлы аэропорттан. Радио Гыймаев репортажы. Очкычлар һавага күтәрелә башлаганчы, кунаклар бераз шыланды. Казанда бүген яңгырлы иде. Татар халкында моны яхшыга юрыйлар, димәк, һәммәсе уңышлы булачак. Бу БРИКСны оештыруга да, аның беренчел нәтиҗәләренә дә кагыла. Менә Кытай җитәкчесе Си Цзиньпинне озату мизгелләре. Татарстан яшьләре кулында 2 ил байраклары җилферди. 300 кеше кунакны шул рәвешле һава аланы янында да, ул яшәгән кунакханә тирәсендә дә сәламләде. Монысы югары дәрәҗәдә озату кадрлары. Рөстәм Миңнеханов Си Цзиньпинне 3 көнлек шәхсән каршылаган иде. Озату вазифасын да аңа тапшырдылар. Бу көннәрдә Кытай лидеры саммитта катнашудан тыш Владимир Путин белән очрашты. Аларның күрешүе турындагы хәбәр дөнья матбугатында иң әһәмиятлеләреннән иде. Мәртәбәле кунак саммитның уңышлы узуын ассызыклады. Кысышкан кулны җибәрми, ул тәрҗемәчләрнең Рөстәм Миңнехановка әйтеп бетергәнен көтеп, Казанга соклануын, киләчәктә аралашып туру кирәклеген искәртте. Ул самолетка күтәрелгәндә Казанда әкрен генә кар аша башлады. Төркия президенты Казанга хатыны белән килгән иде. Бездә алар 2 көнен уздырды. Рәҗәп Таyyip Эрдоган Владимир Путин белән аралашты. Башка ил җитәкчеләре белән дә күреште. Аларны да республика рәисе үзе озата. Кунаклар Казан белән бик җылы итеп елмаеп саубулаша. Трап буенча җәһәт кенә күтәрелгәч, Татарстанга кул булгадылар. Уңай тәэсирләр Касым-Җомарт Токаевны озатканда да саклана. Ул саммитка әзерлеккә югары бәясен бирде. Рөстәм Миңнехановны Казахстанга чакырды. Сөйләшкәндә рәисенең кулын 19 секунд җибәрмичә тора. Самолетына менеп җиткәч, Казахстан җитәкчесе кулын йөрәк тирәсенә куеп хөрмәтен белдереп саубулашты. Үзбәкстан җитәкчесе кара машинадан төшүгә Рөстәм Миңнеханов белән аралашып алды. Шәүкәт Мирзиёев Татарстан рәисенең күзенә туры карап, кабат күрешергә сүз куешты. Ул исә әлбәттә киләм дип җавап кайтара. Мисыр президенты Абдел-Фаттах Халил-әс-Сиси кышка кирип баручы Казаннан эссе Мисырга ача. Сакчы егетләрнең җитди карашы астында кул биреп саубулаша, Рөстәм Миңнехановка рәхмәтен белдерә. Абдел-Фаттах Халил-әс-Сиси трап өстендә менеп җиткәч тә ихлас хисләрен җиткерде. Ул җитәкләгән Мисыр дәүләте быел БРИКС составына кушылды. Александр Лукашенко нәкъ күрешкәндәге кебек саубуллашканда да туганнарча Рөстәм Миңнехановны кочаклый, кулын кыса, йөзендәге таң калу катыш гаҗәпләнүеннән Белоруссия президентының бар күргәннәреннән канәгать булуын фаразларга мөмкин. Трапка күтәрелгәч Лукашенко кул булгады, баш бармагын өскә күтәреп, шәп билгесен күрсәтте. Сезне кабат күрергә шат булачакбыз ди кунак. Монысы Иран президенты белән саубулашу мизгелләре. Масуд Пезешкиян белән аралашырга көчәйгән явым да киртә түгел.
Россияның алмашынучан хавасына күнеккәнме, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре вице-премьеры, тышкы эшләр министры милли киемнән җылы курткада элмәгән. Рөстәм Миңнеханов белән мөселманнарча ике куллап күрештеләр, елмаеп, кочаклашып саубуллаштылар. Рәхмәт әйтеп, инде якын киләчәктә күрешүенә өметен белдерде Шәйх Абдулла бен Заид әл-Нахаян. Алар Казанны калдырып китә, ләкин Татарстан башкаласының БРИКС саммиты тарихи хатирәсе буларак бар кунакның күңелендә лаеклы урын алуы шиксез. Разия Гыймаев, Яңа гасыр каналы, Казан. Казаннан киткәнче Төркия президенты Рәҗәп Тайип Эрдоганның хатыны Әминә ханым бүген Әл-Мәрҗани мәчетенә барган. Аны Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин озатып йөри. Мәчет федераль дәрәҗәдәге мәдәни мирас объекты булып санала. Аны 18 гасырның 2нче артысында таштан төзегәннәр. Саммит алдыннан бинаны төзекләндерделәр. Әминә ханым мәчетнең бүлмәләрен карап чыкты. Интерактив музейда танылган дин әһелләренең тормыш юлы белән таныша. Владимир Путин бүген матбугат конференциясеннән соң Казанда очрашулар үткәрде. Ул Лаос Республикасы президенты Тхонглун Сисулит белән очрашты. Иң беренче эш итеп Россия башлыгы аңа БРИКС саммитына килгәне өчен рәхмәтен җиткерә. БРИКСның глобаль көньяк һәм көнчыгышны берләштерә торган оешма булуын исәпкә алып, мөнәсәбәтләрнең ныгыячагына ышаныч белдерде. Лаос көньяк көнчыгыш Азиядә урнашкан зур булмаган дәүләт, баш каласы Вьетнам шәһәре. Россия һәм Лаос арасында эшлекле мөнәсәбәтләр 1960 еллардан бирле бар. Быел Лаос президенты Мәскәүгә җиңү парадына килгән иде. Россия белән Лаос арасында товар әйләнеше 2 ел элек $20 миллион тәшкил иткән. Былтыр ул 12% арта. Россия Лаоска азык-төлек сата. Авыл хуҗалыгы, медицина һәм сәнәгать өлкәләрендә сәүдә алып бару мөмкинлеге бар. Исходим из того, что наше объединение – это прообраз многополярности, структура, консолидирующая глобальный юг и восток. С теплотой вспоминаю нашу встречу в мае, когда вы посещали Москву для участия в торжественных мероприятиях по случаю 79-й годовщины Победы в Великой Отечественной. Будем рады видеть вас на праздновании 80-летия Победы в Москве в следующем году. Наши отношения носят взаимно выгодный характер и вышли на уровень стратегического партнерства. Безне алар белән тарихи, икътисади һәм мәдәни багланышлар бәйли. Елдан-ел уртак проектларның саны арта. Казанда очрашу яңа хезмәттәшлек турында фикер алышырга мөмкинлек бирә. Бүген Рөстәм Миңнеханов БРИКС саммитына килгән кунаклар Үзбәкстан, Таҗикстан, Төркмәнстан президентлары белән аерым аралашты. Татарстан белән Үзбәкстан арасындагы хезмәттәшлекнең яңа этабы башлана. Бу хакта очрашу барышында Рөстәм Миңнеханов һәм Шәүкәт Мирзиёев белдерде. Алар уртак проектлар турында фикер алыштылар. Узган ел нәтиҗәсе буенча ике республика арасындагы товар әйләнеше 27% артып $370 миллион тәшкил иткән. Хезмәттәшлекне җәелдерүгә зур өлеш керткәне өчен Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан президентын дуслык ордены белән бүләкләде. Я очень благодарен, Рустам Нургалиевич. Соңгы арада Россия президенты Владимир Путин ярдәме белән безнең илләр арасындагы мөнәсәбәтләр тагын да яхшырды. Рөстәм Нургалиевич, сезнең тырышлыгыгыз да безне берләштерде, уртак проектларның нәтиҗәләре сөендерә. Вы человек, который локомотив. Вы не только Узбекистана, и вы нас разбудили, и мы тоже двигаемся. Таҗикстан президенты Эмомали Рахмон Казанга Россия президенты Владимир Путин чакыруы буенча килгән. Бүген ул да Рөстәм Миңнеханов белән очрашты. Рәис аны исәнмесез дип сәламләп, Татарстанга булган игътибары өчен рәхмәтен белдерде. Эмомали Рахмон ассызыклаганча, БРИКС саммитының Казанда узуы шәһәрнең абруй казанган булуын күрсәтә. Очрашуда сәүдә, икътисад һәм башка юнәлешләрдә хезмәттәшлекне арттыру турында фикер алыштылар. Рөстәм Миңнеханов Таҗикстан базарында Татарстанның әйдәп баручы компанияләр эшчәнлеген киңәйтергә теләвен әйтте. Төзелеш, дарулар җитештерү, металлургия, җиңел сәнәгать өлкәсен җәелдерү турында сөйләштеләр. Россия белән сәүдә әйләнешендә Татарстан өлеше $50 миллион тәшкил итә. Бу күрсәткечне арттырырга кирәк. Әлбәттә, Татарстан белән хезмәттәшлекне җәелдергә телибез. Рөстәм Миңнеханов Төркмәнстан президенты Сердар Бердимөхәмәтов белән дә очрашты. Татарстан рәисе ассызыклаганча, уртак хезмәттәшлекнең күптәнге тарихы бар. Гамәлгә ашырылучы проектлар нәтиҗәле. Төркмәнстан җитәкчесе Татарстан белән мөнәсәбәтләрнең алга таба да ныгыячагын әйтә. Кунак безнең республиканың уңышлы үсештә булуын билгеләп үтте.
пожелать вам успешного проведения саммита. Фурсаттан файдаланып, саммитны һәм башка зур чараларны уңышлы уздырып җибәрүегезне телим. Жылы каршы алуыгыз өчен рәхмәт. Наше сотрудничество не только такого экономических отношений в образовательной программе. Сегодня самое большее количество иностранных студентов это Туркменистан. Культурный наш обмен, работа наших парламентов, везде она ведет в очень системном русле. Очрашу ахырында Рөстәм Миңнеханов Сердар Бердимөхәммәтовны республиканың дуслык ордены белән бүләкли. Бу күкрәк билгесе хезмәттәшлекнең символы булачак ди Түркменстан президенты. Лиана Бәхтиева, Яңа Гасыр каналы. Бүгін БРИКС плюс саммиты барышында Рөстәм Миңнеханов федераль канал журналистларының сорауларына җавап бирергә өлгерде. Татарстан рәисеннән Казанда шундый зур һәм мөһим халыкара форумны ничек югары дәрәҗәдә оештыра алуын, аэропортта чит илләрдән рәсми кунакларны каршылау нечкәлекләре, Кытай һәм Һиндстан кебек дәүләт җитәкчеләренең саммиттан алган тәэсирләре турында сорашалар. Рөстәм Миңнехановның җавабын сезгә тәкъдим итәбез. Работа шла вместе с нашими федеральными коллегами. Здесь есть ответственность нашей республики и есть ответственность наших федеральных коллег. Мы работали как одна команда. Никто ничего не делил. Есть наш руководитель, он нам поручил. Мы должны достойно эти задачи выполнять. Саммитка килүчеләрне каршы алу турындагы сорауга җавап биргәндә Рөстәм Миңнеханов 3 көндә Казан халыкара аэропортында тәүлек буе диярлек булдым диде. Кызыл килемдә ул зур дәүләт җитәкчеләре, Кытай Халык Республикасы рәисе Си Цзиньпинны, Һиндстан премьер-министры Нарендра Модины, Төркия президенты Рәҗәп Тайип Эрдоганны каршы алды. Һәм узатты. Безгә 20дән артык ил җитәкчесе килгән иде. Рөстәм Миңнехановның БРИКС кунаклары турындагы фикерен тыңлап үтик. Это большое доверие и то, что к нашей стране, к нам, мы это считаем не каким-либо утруждением для нас. Это для нас большое счастье и большое удовольствие. Я искренне это говорю, и искренне благодарю руководителей стран, делегаций, которые сегодня находятся здесь. Для нашей страны, для каждого россиянина. Это очень большая победа. Такой момент непростой для нашей страны. Эти гости, они для нас очень хорошие поддержки. БРИКС саммиты делегатлары өчен оештырылган Татарстанда эшләнгән дип аталган күргәзмә 27 октябрьгә кадәр ачык була. Иртәгәдән анда һәркемне кертә башлыйлар. Ул Дәүләт Советы бинасы янында урын алган. Бу yerдә Татарстанның төрле тармакларындагы заманча казанышлары тәкъдим ителә. Казан вертолет заводы эшләнмәләре, шулай ук автомобиль төзелеше, авыл хуҗалыгы һәм су транспорт өлкәсендәге энергетика тармагындагы иң яхшы техника. Татарстанлылар башкала кунаклары күргәзмәне иртәнге 9дан кичке 8гә кадәр килеп күрә ала. Казан Кремль диварындагы утлы тамаша исә 25 октябрьдә, ягъни иртәгә дә күрсәтеләчәк. Димәк, БРИКС саммиты вакытында шәһәр үзәгенә бара алмагансыз икән, хәзер үзеңә килеп күрү мөмкинлеге бар. Видео проекция кичке сагат 5тән төн уртасына кадәр куела. Утлы шоуда саммитта катнашкан илләр һәм шәһәрләрнең төсмерләре шәйләнә. Анда милли бизәкләрне, дәүләтләр тарихыннан күренешләрне һәм төрле телләрдә сәламләү сүзләрен күрергә мөмкин. Башта утлы тамаша саммит ахырына кадәр күрсәтеләчәк дип уйланылган иде. Аннары шәһәр хакимияте аны бер көнгә озынайтты. Бүген Камал театрында Россиянең милли тамашасын күрсәттеләр. Бу БРИКС саммитының мәдәни программасындагы йомгаклау чарасы иде. Чит илләрдән килгән делегация вәкилләрен, кунакларны күп милләтле Россиянең тарихы белән таныштырдылар. Камал театр сәхнәсендә Кыстрама, Рус милли балеты һәм Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясады. Әлеге милли шоу дөньяның бию тамашасы дип аталучы халыкара проектка старт бирә. Кунакларны Камал театрының фойесында Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле каршы алды. Оркестр дәртле көйләр башкара, милли киемдәге егет-кызлар татар халык җырларын суза. Артистларны көчле алкышларга күмделәр.
Россиянең милли тамашасы дип аталучы бу кичә киң кулачлы хореографик спектакль. Кунакларны Россия тарихы һәм мәдәнияте белән таныштыралар. Бу шоуны 27 илдә күрсәткәннәр инде, аны 7 миллион кеше караган. Выступлений артистов. Кунаклар өчен оештырылган мәдәни чараларда артистларның чыгышларында Россиянең күп милләтле булуы чагылыш таба. Инде йомгак ясап әйтсәк, БРИКСка килгән чит ил вәкилләре безнең дәүләтнең көчле, бердәм булуына инанды. Посещение мероприятий. Камал театр сәхнәсендә Кострома рус милли балеты чыгыш ясый, заманча яшьләрчә бию тәкъдим итәләр. Халык сәнгатенә зур игътибар бирәр ди оештыручылар. Изучаем танцевальные традиции друг друга. Без бит үзебезнең мәдәни мирасны гына тәкъдим итеп калмыйбыз, башка халыкларның гореф-гадәтләрен, сәнгатен дә өйрәнәбез. БРИКС илләренең мәдәният министрлары форумда уртак хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Хәзер без Татарстанга килгән кунаклар алдында чыгыш ясыйбыз. Күз яуын алырлык костюмнар, җитез хәрәкәт, искиткеч тамаша. Кунаклар һәр чыгышны таң калып карый. Монда Кавказ, Бурятия, Сибир һәм әлбәттә Татарстан мәдәниятен тәкъдим итәләр. Сәхнәдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы чыгыш ясый. Мы же представляем и татарскую культуру, а не соответственно и русское наследие. Бу бик дулкынландыргыч тамаша, күңелдә зур җаваплылык хисе. Без татар һәм рус мәдәниятен тәкъдим итәбез. Алар сәхнәдә кушылгач, искиткеч матур тамаша барлыкка килә. Бу залда утыручылар өчен генә түгел, безнең үзебезгә дә кызыклы. Зур тәҗрибә туплыйбыз. Әлеге проект мәдәни һәм рухи кыйммәтләр нигезендә БРИКС илләре халыклары белән элемтәләрне ныгыта. Киләсе елга бу чыгышларны Мисыр, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Сауд Гарәбстаны һәм Кытайда тәкъдим итәргә җыеналар. Илдар Сафиуллин, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы. Бу сәгатькә шулар яңалыклар хезмәте БРИКС саммитын күзәтеп 4 көн махсус чыгарылышлар әзерләде. Халыкара җыенның барлык мөһим вакыйгаларын яктыртты. Иртәгә БРИКС саммитына нәтиҗәләр ясалачак. Алар белән шулай ук Татарстан хәбәрләре аша танышып булачак. Сау булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Нужны деньги, а карточку заблокировали или с нее списывают деньги? Приходите в офис Центра Финанс и получите деньги наличными. Наличные деньги – это всегда надежно. Ждем в офисах Центра Финанс. А с промокодом еще дешевле. Только до конца октября успей обменять фишки на промокод со скидкой до 99% от стоимости всего заказа в приложении farmland.ru. Вот это я удачно в Farmland сходил. А теперь о главном. До конца октября в магазинах Ермак при покупке одной куртки или пуховика вторая вещь вам достается бесплатно. Волгоградская 8 и Зорги 77. Яңа программасы белән бөтен татар халкын таң калдыручы Гүзәл Уразова Мәскәүдә. 16 ноябрь Измайлова концертлар залында. Бер көндә 2 концерт. 28 ноябрьдән 10 көн Уфада. 13 декабрьдән 10 көн Яршаллыда. С 15 по 29 октября распродажа индийских товаров в бывшем Норспи на Декабристов 154. Слышите? Это «Эхо Азии». Новая программа казанского цирка, впервые аутентичные номера лучших цирковых фестивалей. Не пропустите. С 19 октября. Ветчина домашняя Черкизово 179,90. Это победа. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстан территориясе атмосфера фронтлары зонасында булачак. Барлык районнарда диярлек яңгырлар фаразлана. Ә хәзер тулырак. Данил Мастер күңелгә эсләгән корпус җиһазларын җитештерә. Октябрь аенда гына кухня гарнитуры заказ биргәндә юдыргыч, шкафка шалбар элгеч бүләккә. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Балташ, Яшелүзән һәм Биектауда болытлы һава. Яңгырлар явачак. Көндез температура +6-7, төнлә +3-4 градус. Апас, Шүпрәле, Кайбышта болытлы, яңгырлы көн. Температура көндез 6-7, төнлә 3-4 градус жылы. Яңа Шишмә, Ширмешән һәм Аксубайда болытлы, яңгыр көтелә. Көндез температура 6-7, төнлә 2-4 градус жылы. Яршаллы, Минзәлә һәм Актанышта болытлы, яңгырлы була. Көндез 7, төнлә 3 градус жылы. Леногорск, Баулы һәм Бөгелмәдә болытлы, яңгыр, температура көндез 5-7, төнлә 2-3 градус жылы.
Республиканың туристик шәһәрләрендә дә яңгырлы. Зиядә көндез 7 градус, төнлә 4 градус. Болытлы, вакыты белән аяза. Яңгыр явачак. Болгарда көндез 7, төнлә 4 градус җылы. Монда болытлы, ям-төшем көтелә. Алабугада температура көндез 7 градус, төнлә 4 градус җылы. Болытлы һәм яңгырлы булачак. Казанда болытлы булачак. Яңгырлар фаразлана. Көндез 7 градус, төнлә 4 градус җылы булачак. Атмосфера басымы нормадан бераз югарырак. Ул төркемеш баганасын 754 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяк-көнбатыштан секундына 3 метр чамасы. Дымлылык 73%. Җирнең магнит кары тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студиядә мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.